Yeşil, sarı, kızıl senin bilen birge. Yağmurlu günüde, ayaz günlerinde. Yeşil, sarı, kızıl benim dostlarım. Yeşil, sarı, kızıl yol güzelçilerim. Kazık, mında neşe karga var iken? 1, 2, 3, 4, tağın 3. Ay! Ay, unuta yazganmın. Min bit muzika mektebine baraydım. Tezden ders başlanacak. Sınga kalam. Yolni kestirip gine çıkarga kerek. Mene singeme, yol aşa nişik çıkargasın hazır? Yarar. Әлеге автомобильләр күренми бугай. Тиз генә йөгереп чыгыйм әле. Алсу, машина юл аша чыгу кагыйдәләрен бозарга ничек җөрьәт иттең син? Юл аша чыгу өчен бары тик җәяүлеләр кичүе генә куркыныч түгел. Һәм иң элек нинди җәяүлеләр кичүе барлыгын ачыкларга кирәк. Җәяүлеләр өчен кичүләр көйләнә торганга һәм көйләнми торганга бүленә. Әгәр җәяүлеләр кичүендә кызыл һәм яшел төстәге ике төрле сигналы булган светофор торса, ул көйләнә торган җәяүлеләр кичүе дип атала. Әгәр җәяүлеләр өчен светофор булмаса, бу көйләнми торган җәяүлеләр кичүе дип атала. Бу тама. Светофорлар булмый икән. Димәк, юл аша зебра юл тамгасы, яисә җәяүлеләр кичүе юл билгесе урнаштырылган урыннан бары тик барлык автомобильләр дә туктап, җәяүлеләрне үткәреп җибәрүләренә инангач кына чыгарга ярый. Җәяүлеләрнең автомобильләр алдында өстенлекләре булса да, юл аша чыккан вакытта бик игътибарлы һәм сак булырга кирәк. Ләкин исеңдә тот, иң куркынычсызы җәяүлеләр өчен җир асты һәм җир өсте кичүләре. Ләкин Алсу, синең иң зур хатаң шунда. Өеңнән музыка мәктәбеңә кадәр куркынычсыз юл йөрү маршрутларың эшләнмәгән. Гомумән, син бара торган барлык урыннар буенча куркынычсыз маршрутлар билгеләнергә тиеш. Мәктәпкә бару һәм кире өйгә кайту, музыка мәктәбенә һәм кибеткә кадәрле юл. Иң элек өйрәнергә кирәк. Ягъни, әти-әниең белән бергәләп, кирәкле барлык юллар буенча да йөреп карарга кирәк. Һәм алар белән бергә көйләнә һәм көйләнми торган җәяүлеләр кичүе аша юл чыкканда, үз үзеңне тоту кагыйдәләре турында сөйләшүдә зыян итмәс. Бүгенге хәл кабатланырга тиеш түгел. Мин барысын да аңладым. Бары тик куркыныч булмаган. Һәм таныш маршрутлар буенча гына йөрергә кирәк. Ануктасыннан быгача кирәк икән җитәргә. Маршрут билгелә, ул сиңа тиеш ярдәм итәргә. Кайткан чакта җырлап кына узарсын таныш юлны. Юлларны күзәтүчеләр яхшы беләләр моны. Ла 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 ла, ярдәм итәләр. Ла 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 ла, юл күзәтүчеләре.